иң мөһиме теләк булу. Инде теләк булган очракта син нәрсәгәдер омтыласың, син һәр вакыт үз өстеңдә эшлисең. Монда киртәләрне бар тик син үз үзеңә куясың. Яшь буынны туган телдә сөйләшүче, халыкны сөюче, тарихын өйрәнүче, милләт мәнфәгатьләрен кайгыртучы, белемле буын итеп тәрбияләү бик мөһим. Think that I'm a freak. Юлакта мин олу бер чәчәккә, көтмәгәндә уйламаганда, нәкъ синдәйгә синең шикеллегә, әйтерсең лә синең дәвамга. Yıllar arttı, yıl yılmağın sütte Mut yaşıkke, ot yaşıkke Sizlermişe, hatsız kalklık Gelip cidden yaşap kalı Исәнмесез, бүген без сезнең белән гитарада ак болытлар җырын уйнарга өйрәнербез. Яздырылган җырны сез бу йөкләмә буенча күчеп карый аласыз. Җырның аккордларын, сүзләрен тасвирламада табырсыз. Иң элек башлыйбыз аккордлардан, нинди аккордлар, нинди чиратта уйналар. Иң әлбәттә әйтне мөхитнең тәрбияви көче бик зур, һәм инде нәрсәне ишетеп үсәсең, нәрсә балачактан син күрәсең, шул инде үскәч тә синең белән булачак. Kayınlar orasına Kilgenim şilekke Işradımı da başı gittik Yan